Яңалыклар чыгарылышы үз башлап жиберде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Түбәләрне капиталь төзекләндерү тоткарлыклар белән бара өстәвенә ремонт барышында фатирларны су баса. Юлчылар эшләрен ахырына кадәр җиткермәгән, Пушкин урамында яңгыр сулары коесы эшләми. Ял һәм мәдәният паркында агачларны кисә башладылар. Паркны төзекләндерүгә әзерлек бара. Бу хакта тулырак Лейсан Ханова. Түбәләрне капиталь төзекләндерү тоткарлыклар белән бара. Һава торышы яңгырлы булу сәбәпле фасад һәм түбә ябу эшләрен туктатып торырга туры килә дип подрядчылар. Шәһәрдәшләргә дә читен капиталь ремонт барышында берничә фатирны инде су басырга өлгергән. Безнең редакцияга 59-нчы комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Капиталь төзекләндерү барышында шәһәрдәшләрнең фатирларын су баскан. Идарә итү компаниясе нидә булса эшләргә ашыкмый диялар. Су басудан килгән зыянны кем капларга тиеш, билгесез. Урамдагы күп яңгыр ява башлады. Моның сәбәбе шул. Кап ремонтчылар ашып кайтып киттеләр. Шул көнне көчле яңгыр булып бөтен җирне су басты. 3нче этажга хәтле. Шәһәрдә 59-да 12 йортында 5-нче катта яши. Йортның 3 катын су басты ди ул. 59-да 17 йортында да шундый ук хәл. Делюсь, у нас тепло, в комнате тепло, по стенке немного было, все 2 дня. Потом здесь уже когда вот потекло у нас, тогда уже пришли и сделали, переставили свечи. Бу йортларга электротехниклар идарә итү компаниясе хезмәт күрсәтә. Яңгырлар аркасында ремонт сузыла ди белгечләр. Подрядчикам буквально приходится ловить сухие дни. Стараются, но тем не менее затопление существует. Хочется успокоить всех жителей тех квартир, которые попали вот в такую неприятную ситуацию. Их затопило сильными дождями. И заверить, что по всем квартирам, в которых произошло затопление, ущерб будет возмещен за счет средств генерального подрядчика. Фатирны су баскан очракта кичикмәсән идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Белгечләр тиз арада тикшерү акты төзергә тиеш. Анда су басуның сәбәбе һәм масштабы күрсәтелә. Бу шәһәрдәшләр үзләренә килгән зыян суммасын кайтара алсын өчен кирәк. Лилия Газина, Валерия Новожилова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Теманы дәвам итеп, күпкатлы йортларда капиталь ремонт планы нигезендә быел елда барлыгы 125 өй төзекләндереләчәк. Бу максатка 1 миллиард 300 миллион сум акча бүленгән, шуның яртысыннан артыгы халыкныкы. Хәзерге вакытка планның 70% үтәлгән, бу узган ел белән чагыштырганда күпкә яхшы күрсәткеч. Капиталь ремонт барышы турында алдагы сюжетыбыз. Паритет идарә компаниясының капиталь ремонт программасына 15 күп фатирлы йорт кергән. Аларда җылылык системасы яңартыла, электрика, су турбалары алыштырыла, фасадларын җылыталар һәм буйлар. То, что стены утепляют, наверное, хорошо, потому что мы уже сколько раз заявления давали, у нас там стены промерзали. Вот сейчас их утепляют, посмотрим, эффект какой будет. И вода протекала через швы. 44-12 йортында быел түбәне ясаганнар. Хәзер җылылык системасын алыштыралар. Подвал бинасында да ремонт эшләре төгәлләнеп килә. Бу өйдә хәзерге вакытта эшләр бара подвалда, түбә эшләре бетерелде 100%, алар бетте, һәм сдаваться ителде. Хәзерге вакытта подвалда эшләр төгәлләнә и подъездный отоплениелар. Бер атна, 2 атна эчендә эшне бетерәбез, төгәллибез. Аннан соң фасадны гына ясыйсы кала, ди подрядчылар. Ремонт эшләре яңгыр аркасында әлегә тукталып тора. Паритет вәкилләре әйтүенчә, алар капиталь ремонтны 75%-ка үтәгәннәр. Шәһәр буенча бу күрсәткеч 67%. Йортлар 21 ноябрьгә кадәр тапшырылырга тиеш. Римма Султанова, Валерия Новожилова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Яңгырлы һава торышы үзен сиздерә, җәяүлеләргә көн саен шәһәр юлларынан батып чумып йөрергә туры килә. Шәһәрдәшләр зарларын көн саен диярлек Чал ТВның кайнар элемтә телефоны аша ирештерә. Яңгыр суы кыюлары үз эшләрен тиешле дәрәҗәдә башкармый диялар. Пушкин урамындагы җәяүлеләр кичүе шундый мисалларның берсе. Урынга Лилия Гатина чыкты. Бу көнне безнең төшерү төркеме берничә минут эчендә тапты. Пушкин урамындагы җәяүлеләр кичүе су астында калган. Монда һәр вакыт кеше күп йөри. Юлның ике ягында да кибетләр һәм оешмалар урнашкан. Шәһәрдәшләр җәяүлеләр кичүеннән үтеп булмый дип зарлана. Су аркылы чыгасың, су өстеннән басып чыгасың, чыгарга кирәк. Ничего себе, чуть не утонула. Там глубоко, просто действительно глубоко очень.
Шәһәрдәшләр бу участокта яңгыр сулары коесы тиешле дәрәҗәдә эшләми дигән фикердә. Бир дә быел гына ремонт булган. Юлчылар эшләрен ахыргача җиткермәгән ди алар. Коеның рәшәткәләре юл өслегеннән берничә сантиметрга югарырак булып калган. Уже везде прямо кошмар какой-то. После новых дорог у нас вообще невозможно ни ездить, ни ходить. Везде ужас какой-то. Мэриянең матбугат хезмәте сүзләренә караганда, юлның бу участогында ремонт эшләре әле тамамланмаган. Тагын бер кат асфальт саласы бар. Шуннан соң юл күтәреләчәк һәм су тулысынча коега төшә алачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Газ бистәсендәге Ял һәм мәдәният паркында агачларны кисә башладылар. Бу эш иҗтимагый тирәлекләрне үстерү республика программасы буенча паркны төзекләндерү кысаларында алып барыла. Беренче чиратта нинди агачларны кисәләр, Ләйсән Ханова сюжеты. Агачларны кисү шәһәр читеннән икенче поликлиникадан ерак түгел урыннан башланган. Дөрес, бүген биредә эшчеләр юк, чөнки яңгыр яудан туктап тормый. Паркны төзекләндерү буенча җәмәгать тыңлаулары быелның февралендә энергетик мәдәният сараенда узган иде. Анда проект концепциясын тәкъдим иттеләр. Шәһәрдәшләрнең фикерләрен тыңладылар. Агачларны кисү реконструкцияның бер этабы булып тора. Здесь вот это то, что уже стихийно заросло кленами. Вот они в основном клены убирают, в этом ничего страшного нет. Тут все заброшено было, заброшенный участок, они просто в порядок его приводят. Это на самом деле уже давно требовалось. Паркны чистарту эшләрен шәһәрне яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре башкара. Бу шактый катлаулы һәм вакыт сорый торган эш ди директор Сәлим Хайбибуллин. Реконструкция чараларына әзерлек буларак, бу паркны чистарту эшләренә кирештек. Агачларны киметү максаты белән эшләмибез. Пока бүгеннә беренче чиратта шу корган агачларны һәм кирәкмәгән теге шуп үләннәреннән арындыру бурычы тора. Паркка 1958 елда ук нигез салынган. Аның мәйданы 35 гектар. Әлегә чистарту эшләре 4 гектарда башкарылган. Анда иҗтимагый оешмаларда, шәһәр хуҗалыклары да катнаша. Эшне 2 ай эчендә төгәлләргә ниятлиләр. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстанда балалар сәламәтлеген саклау буенча федераль милли проект эшли. Якындагы 3 елга 2 миллиард 101 миллион сум акча каралган. Иң беренче чиратта балалар поликлиникаларын яңа җиһазлар белән тәэмин итү һәм профилактика чараларын камилләштерү бурычы тора. Авыруны дәвалауга караганда кисәтү нәтиҗәлерәк ди табиблар. Быелдан 15 яшьтән 17 яшькә кадәрге яшүсмерләрне профилактик тикшерү көчәйтелә. Бу максатка 18 миллион сум акча бирелгән. Киләсе елга Казанда балалар өчен зур онкология, гематология һәм хирургия үзәге төзелә башлаячак. Ул Татарстанда һәм Идел буе федераль округында яшәүчеләргә хезмәт күрсәтәчәк. Необходимость создания такого центра назрела давно, так как среди детского населения республики растет онкологическая заболеваемость. В регистре у нас состоит 8273 ребенка. Не могу не отметить, что эффективная реализация всех мероприятий проекта позволит улучшить в целом состояние здоровья детского населения республики. Умарташчыларны бөтен Россия балмылыгы фестиваль ярминкәсенә чакыралар. Әлеге чара Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы ярдәмендә оештырыла. Фестивальнең эшлекле программасы кысаларында республика умартачылары өчен семинар булачак. Аның төп максаты умартачылар һәм умарталарны өйрәнүчеләр белән аралашу, инновацияләр белән танышу, проблемаларны хәл итү юлларын бергәләп эзләү. Чарада катнашырга теләгән һәркем балдан һәм алмадан үз продукциясен дә алып килә ала. Балалар өчен кече Бантуя һәм бал темасына рәсемнәр конкурсы оештырылачак. Чарада катнашу бушлай. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булар. Шам игътибарыгыз өчен рәхмәт. 21 августа в 18:30 в ДК КамАЗа концерт, посвященный столетию Республики Башкортостан. Телефон для справок 54 34 45. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Головная боль, боль в шее и спине, скачки артериального давления, постоянное чувство усталости. Шанс на улучшение есть. С 26 по 29 августа в Набережных Челнах прием ведет нейрохирург из Санкт-Петербурга. Звоните 91 59 09.